Без беләбез аны, кайбер көрәшләр инде көрәшеп тормыйча гына, көрәшкә кирмичә генә призларны бүләләр. Соңгы елларда җанатарларның гайрәтен чигергән көрәшчеләр турында Татарстанның спорт министры урынбасары Хәлил Шәйхетдинов ачыктан-ачык әйтте һәм Инстаграмда язып чыкты. Манзара бәйгесендә ни өчен тавыш чыкты? Чөнки Муса Галләмов белән Булат Мусин көрәшмәделәр. Барсы да көткәннәр иде ул көрәшне. Бүләк бирелде, ә көрәш булмады. Көрәшеп тормыйча гына бүләкле булу Сабан туенда яхшы күренә диләр көрәш җанатарлары. Алар моны күптән сизгән инде. Бу проблема килеп туды соңгы бер 10 елда. Акрын-акрын ул башланып китте, көрәш батырларына машиналар бирелгән. Көрәшчеләр артык көч куймыйча гына шыпын үзара сөйләшәләр дә, машинаны алып китәләр дә, машинаны саталар да, акчаны бу көрәштә катнашкан танылган батырларга тараталар. Алар беләр бит, лучше һавадагы тырнаны тотканчы җирдәге булган әйберне бүлү. Бүген ул булса, иртәгә мин булсаны бердән, икенчедән хәзер ярышлар күп. Бунда Михаил менә көрәшеп җәрәхәт алсам, икенче көрәшегә минем хәлем калмаска, җәрәхәт алармын, көрәш алмаска, мин дип тә куркалар. Килешеп көрәшү бармы? Моны без бүгенге мәйдан батырларынан сорадык. Мин син белән көрәшеп тормыйм. Мин син бердә уталмыйм, әкрен матур гына әйтеп, теге чистагына алып салып куй дип әйткәннәре даже мин сельхоз чемпионат Татариларда да бар. Теге бердә бер тарткалашып тормыйм. Мин монда командага өчен генә килдем дип шундый кешеләр, шундый вакытлар бар. Но сөйләшкән булды шулай. Бүләкне бүләбез, но көрәшәбез. Кем җиңә шул җиңә. Авыз сөйләшүгә кермәй. Кем җиңә шул җиңә. Көрәшәсең, анда син бүләсеңме юкмы? Но холодильникны бүлмәдәге инде машина булганда. Нәрсәгә бүлергә аны? Син белмисең кем җиңә. Менә көчле көрәшче белән чыгасың, например, шул Муса белән, Галля Муса белән. Ә кем җиңә сен белеп булмый, кем җиңә. Анда 600 мең акча бирелә. Но машина. Анасы әйбәт түгел, син любой икеңне берсен җиңә, синдә барбы 250 мең акча. Төп бүләк үзара бүленсә дә, батыр исемен бер кемнең дә бүлешәсе килми ди Раил Нургалиев. Ә батырларга көрәш кебек авыр спорт төрендә бирелә торган бүләкне тиешле дәрәҗәдә түгел дип саный. Куйсыннар менә шунда миллион. Мин спортзалдан чыкмыйм. Спортзалдан чыкмыйм, кич белән гел шунда гына ятам. Бөтенесе яталар, ике кешенең интерес туа. И акча бармы инде? Әлбәттә көрәштә акча юк. Юк анда акча, һәм булмады. Аның мисалы чемпионат мирында без ике тапкыр чемпион, ике тапкыр көрәш буенча чемпион мира булдым. Икесендә дә түбәтә кидептеләр. Менә шушы каты кыягазлар өчен, шушы медальләр өчен, кубоклар өчен көрәштек без. Бер нинди машина да, квартирда сорамадык. Атаклы көрәшче 5 тапкыр Россия, 4 тапкыр Татарстан чемпионы Рөстәм Гыниятов көрәшеп 100 тәкә алган кеше. Фатир машиналар ул чакта төшкә дә керми. Көрәшнең кызыгы бетте. Ә менә ул көрәшнең кызыгын кайтару өчен нәрсә эшләргә кирәк? Калдырырга тәкәләрне. И все, ул төп татарның милли төсі дип әйтим инде. Премиялар биреп, гонорарлар инде, менә шулай көрәш бозылып бетте. Без бер яктан карыйбыз инде аларга матди якларын арттырырга дип. Икенче якта киресенчә чыга. Алар аны машинаны бүләләр. Бәлкем бу көрәшләрне күпмедер күләмдә көрәшкә кертмичә, күпмедер вакытка кертмичә, мондый карарында кабул итәргә кирәктер дигән өметтә торам. Ачыкланды шундый факт. Дисквалификация тагын ачыкланды. 10 елга дисквалификация тагын ачыкланды. 30 елга дисквалификация. Татарстанның көрәш федерациясендә гаделлек өчен чара күрергә кирәк диләр. Рәсми булмаган ярышларда элеккеге көрәшчеләрдән комиссия оештырып, килешеп көрәшүне урында ук фаш итү өчен. Менә шушындый әйберләргә юл куймас өчен көрәшне карап торачак. Нарушать ителгән вакытта действительно буларны кичектерергәдер, берәр ел көтмәскә кирәк. Алайтып бузып йөргән кешеләрне. Соңгы елларда татар көрәше буенча бәйгеләр күбрәк оештырыла. Балалар арасында да шөгыльләнүчеләр аз түгел. Районнардагы спорт мәктәпләрендә тренер вакансияләре бар. Көрәшне яратучы җанатарлар да җитәрлек. Аларның көрәшкә карата мәхәббәте суынмасын өчен гаделлек кенә җитми түгелме соң? Көчле кеше җиңәргә тиеш беренчедән. Икенчедән, ул көчле кеше үзенең бүләген алырга тиеш, куелган бүләкне. Анда машинамы ул элек-электән менә тәкә булган бит инде. Зур, иң зур бүләк тәкә, җиккән сөлге булган. Менә ул шул вакыттан килгән традицияләрне безгә онытмаска я, беренчедән теге. Икенчедән инде, әлбәттә, тәртип булырга тиеш. Сабан туен татарның олимпиадасы диләр, ә көрәш аның йөзек кашы. Әгәр дөнья олимпиадаларында спортчылар килешеп ярыша башласа, шул ук Токиодагы уеннарның яме калган булыр иде микән. Икенче яктан олимпиаданың алтын, көмеш медален пычка алып урталайга бүлеп булмый. Ә бу инде медальнең икенче ягы. Материаль бүләк булганда килешүгә дә урын бар булып чыга түгелме? Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Рәмзил Гарипов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.